Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 10 июнь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы, хәерле эш көне телибез. Җәйнең яңа көне матур уй-фикерләр, ихлас ниятләр белән башлансын. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 10 июнь туңдырма көне. Бу татлы азык якынча 5000 еллар элек Кытайда барлыкка килгән. Туңдырма турында кызыклы фактлар. Бөек Гиппократ туңдырманы эсседә дару буларак кулланган. Рим императоры Нерон үзенең сараенда махсус бүлмәдә таудан алып кайткан боз саклаган. Ул аны җиләк-җимешләр белән бизәп ашарга яраткан. Александр Македонский да салкын десерт ашап көч җыя торган булган. 10 июнь язу әсбабы шариклы ручканың туган көне. 1943 елда Америка Кушма штатында яшәүче Милтон Рейнольдс ручка ясауга патент ала. Бүген Союз мультфильм киностудиясының туган көне. 1936 елның 10 июнендә балалар өчен мультипликацион фильмнар ясый торган оешма барлыкка килә. Әлеге мультфильмнар алтын фондны тәшкил итә. Әмінә 2021 елның 10 июне Татарстанда Саха Республикасы көннәре белән истәлекле. Мәдәни программалары искиткеч бай. Бүген көн буе игенчеләр сарай мәйданчыгында Якутиядә җитештерелгән әйберләр ярминкәсе уза. Кич Мир кинотеатрында Якутия мәдәниятенә багышланган 2 фильм күрсәтеләчәк. 11 июньгә кадәр Татарстанның Милли музеенда УС ООН ИС Якутия халыкларының декоратив гамәли сәнгате күргәзмәсе эшли. Якут теленнән тәрҗемә иткәндә ус ул агач, ис мех дигән аңлата. Якутия халкының агач, көмеш, мамонт сөякләре мех эшләнмәләрен сез дә хозур кылыгыз. В выставке далее экспонируется традиционная и национальная одежда коренных народов Якутии. Бу күргәзмәдә сез якут халкының традицион киемен күрә аласыз. Искәртеп әйтим, бу милли кием түгел. Мондый киемнәрне 14 гасырдан алып 18 гасырга кадәр кигәннәр. Хәзердә ул әллә ни аерылмый. Күрәсез, кием күп катлы. Кыска тун яисә пальто. Аның ике ягы да киселгән. Бу безнең җирлектә йөрер өчен уңайлы булсын өчен шулай эшләнгән. Ауга яисә балыкка барганда озын кием киеп йөрү уңайсыз. Яка юк. Шалбар да тоташ түгел. Башта бот өлешенә киелә, аннан тезне каплавыч киелә. Тез каплавычын тиз генә салып киптереп була. Якута богата золотом. Якутия җирләре алтынга бай. Мин хәтерлим, совет чорында 30 тоннага якын алтын табалар иде. Әмма борынгы якутлар алтынга артык игътибар бирмәгәннәр. Киресенчә, аңа кимсетеп караганнар. Алар фикеренчә, алтын ул сугыш, конфликт чыгарган. Көмешкә өстенлек биргәннәр. Көмеш кешене чистарту көченә ия. Көмештән билбау, хаситә, изү, алкалар ясаганнар. Алар шулай катлы-катлы булып асылынып торган. Моның да сәбәбе бар. Аяк атлаган саен көмеш бизәнү әйберләре тавыш чыгарган һәм явыз көчләрне куркыткан. На выставке мы также экспонируем изделия якутских косторезов из бивня мамонта.
Күргәзмәдә без мамонтның казык тешеннән ясалган сувенирлар карарга тәкъдим итәбез. 17-18 гасырларда рус кәсепчеләре 25-30 тонна мамонтның теш казыгын алып чыга торган булган. Бөек Устюг, Архангельск губерниясе осталары алардан төрле әйберләр ясаган. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне 15-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале көндәлеге белән таныштырубызны дәвам итәбез. Бүген көндезге сагат 11-дә Камал театрының кече сәхнәсендә Хуш авылым спектакле уйнала. Кичке сагат 7-нче яртыда Тинчурин театрында Кучьяк исемендәге милли драма театры Бишек драмасын тәкъдим итә. Кичке сагат 9-да Кабан күле яр буенда Әлмәт урам театры спектаклен карап булачак. Ә кичке сагат 7-дә Камал театрының зур сәхнәсендә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия театры сәхнә тота. Шул уңайдан бүген бездә кунакта Россиянең ат казанган Башкортстанның халык артисты Олег Ханов һәм яшь актриса Гөлназ Хайсарова. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хәерле көн, хуш килдегез. Халмагыз. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Иң элек әлбәттә инде Камал театры сәхнәсендә уйналачак спектакль турында сөйләшик. Нинди спектакль алып килдегез Нәүрүз фестиваленә? Олег әфәнде, сездән башлыйк. Ярай. Безнең спектаклебез Гөлбстан дип атала. Уның тарихына күз салганда 1941 елда безнең күренекле мәшһүр язучыбыз Кадир Даян Таңсулпан исемле пьесаны язган һәм ул бик күп елдар башкорт сәхнәсендә күрсәтелеп килде. Һәм бына 2 ел элек безнең баш режиссерыбыз Айрат Абушахманов был пьесага игътибар итеп, ул 41 елда язылган пьесала бүгенге көн проблемаларына аваздаш булган халаттар күргән инде. Һәм дә Кадир Даяндың пьесасын үзләштереп, Дамир Юсупов исемле яшь егет менән улар материалды карагандар. Һәм дә бөтенләй икесе яңгыраш алды менә элекке язылган пьеса. Бына күптән түгел генә Петербург экономик форумында модератор Владимир Владимирович Путинга һорау бирде. Һез менә Байден менән сорашагыз 16 июньдә, онда көн тәртибендә нинди һораулар була дигән һорагайны. Шуга безнең президентыбыз җавап бирде. Башка төрле проблемалар арасында ул шулай ук без экологик мәсьәләләрдә караячакбыз дине. Димәк, ошондай зур илдердин башлыктары экологик проблемаларга игътибар итәләр икән, без менә үзебезнең җиребездә яшәп, әлбәттә, битараф булырга тиеш түгелбез үзебезнең яшәгән җиргә. Һәм бына Айрат ошо пьесала, этнографик, фольклор пьесасында үзебезнең җиребезгә карата әрнүле, хатта борсылаулы проблемалар күреп, үзләштерде, эшләтте бу сәхнәлә. Безнең шагыйрыбыз бар, Шайхзада Бабич. Ул безнең җиребез турында булай дигән, Башкортстан, Гөлбстан, Сөмбелстан, Нурбстан, шунда туган, шунда үскән башкорт атлы Арслан. Димәк, үзебезнең җиребез турында. Менә ошо юлдардан алып, безнең спектакль Гөлбстан дип атала, Гөлбстан дип атала. Һәм героиняның исеме Таңсулпандан Гөлбстан булды. Бunda күбрәк конкрет образдар, кеше образлары гына түгел, бunda метафора образлары дип әйтер идем мин. Чөнки безнең героиня ул бөтә Башкортстан җирен, уның матурлыгын, уның байлыгын, уның елгаларын, һаваһын, гомумән кешеләрнең менә яшәешен әйткән, сагыштырган образ. Һәм бына ошо образга кире уйлы, үзен генә кайгырткан, үз мәнфәгате менән генә яшәгән кешеләр кулланалар бүгенге көндә. Бер дә сер түгел, безнең экономик яктан яшәүебез үзебезнең җиребезгә бәйле, уның байлыктарына, уның ресурсларына бәйле. Елдан ел без көндә ул ресурсларны
кәмитәбез. Чөнки рациональ формула ердән байлык алу түгел, вахшиләрсә хатта ерде талау. Ерде талау ул бит безне бу экологиятан гына мәхрүм итмәй. Ул беренче сиратта ошо ердә яшәгән халыктың рухи ягынан да һәм гореф-гадәт ягынан да, уның бәйле булган туган тамырларына ягынан да кәмитә бара. Елдан-ел кәмитә бара. Бик катлаулы сораулар күтәрелә, менә кирәк. Безнең Гөлназ, яшь актриса, сез монда Гөлбустан. Нәкъ менә шушы рольне башкарачаксыз. Сөйләп китегезче, менә нинди ул Гөлбустан? Гөлбустан ул шундай рухлы кыз. Шунда менә Олег Закирович әйтмешләй, ул тулыгынса менә Башкортстанды күрһәткән кыз, менә үзенең эске дөньяһын, үзенең менә ошо рухын, әрнеүдә бар, киләсәккә борсылуы бар. Һәм бына әйтәйек, спектакльдә шулай ук әйтелә. Ул бына бөтә ошо ерлектә бердән-бер катын кыз, бала таба ала торган катын кыз. Шуға ла Күсәрбай, ошо безнең олигарх, шул Гөлбустанды үзенә алырга, үзенә каратырга итә инде. Хатын итеп аласы килә икән. Шул эшләү әлбәттә бик кызык булды. Был башка минең образдарыма охшаш түгел, әлбәттә бик күп бәрелеп, һугылып эшләргә туры килде бит инде. Пластик хәрәкәтләре бик кызыклы. Бына безнең пластика буенча хореограф Алина Мустаева. Ул бик үзенчәлекле, кызыклы итеп табып, без шуны эшләргә тырыштык инде. Шулай. Мин бында өстәп әйтер идем, безнең рәссам турында Альберт Несторов бик тә кызыклы сценография, бик тә кызыклы костюмдар, бик кызыклы. Улар аваздаш элекке безнең милли киемнәр белән һәм шул вакытта бүгенге көн күзлегеннән дә современный дип әйтим инде. Костюмдар да һәм кешеләрнең үзенең тотышы һәм сәхнә корылышы. Анасы мин шуңа игътибар иттем, менә фестиваль программасында Гөлбустан спектакле жанрсыз дип куелган. Менә жанры күрсәтелмәгән, без бит беләбез, комедия бар, драма бар, әйме. Менә бу нәрсә белән аңлатыла икән? Баш драма дигән жанр юк. Безнең театр баш драма дип. Юк, баш драма дип әйтмәйм. Жанры күрсәтелмәгән әлеге спектакль. Мин уйлыйм, буны күбрәк карау инде безнең режиссерыбызга, ләкин караган тамашасы, бу спектакльдә караган тамашасы үзенең йөрәге белән ничек кабул итә бүгенге көн проблемаларда, шул яһәттән сыгып, ул трагедия күрә ала, ул драма күрә ала. Кемдер бәлки шул тикле тыныс карар, чөнки безнең битараф кешеләр бүгенге көндә аз түгел. Ләкин безнең уебызса был нык төпле драма. 15-нче Нәүрүз фестивале турында да фикерләрегезне ишетәсе килә. Олег әфәнде, сез инде мондый фестивальләрдә бик күп йөргән кеше, төрле илләрдә, төрле җирләрдә дип әйтергә кирәк. Менә быелгы фестиваль, ул нинди сезнең өчен? Кызганычка каршы мин тулайым әйтә алмыйм, чөнки без кисәгенә килеп төштек. Әле Саха Якутия театрының спектакленә кисәгенә каранык. Шул бер спектакль гомумән һәр вакыт Нәүрүз фестивале ул зур баһа алып килде. Безнең үдебездә туганлык фестивале, бunda Нәүрүз фестивале. Улар аваздаш, улар ике фестивальдә шундай төпле проблемалар күтәрә. Ул беренчедән халыкара дуслык, үдебезнең милләттәшләр, үдебезнең элекке автономия республикалары дигән бүгенге көндә уйдаллы республикалар, уларның бер-бер бәйләнеше һәм бигрәк тә ничек иҗат юлы, театр сәнгатендә иҗат ничек үсә, кайсы тармактары яңадан асыла, менә шуларны күрү, күзәтү һәм әлбәттә Татарстан җире белән танышып, осрашып, яңадан шатланып, дуслар белән күрешәһең.
Мин хәтерләйем, белән хәтерләү бирдегез дә, Азизә, хәтерләйем, 1972 елда мин беренче тапкыр гастрольгә килдем Казанга. Шунда Татарстан яшьләре газетаһынан корреспондент миңа һорау бирә, нинди тәэсиратларыгыз булды диде. Без мин шунда әйткән җавабым хәтердә. Без там самолет белән осып килдек. Һәм Казан өстеннән усканда шундай яшел, шундай теге киң Казан елгаһы, Волга елгаһы өстән күренә инде. Ни табигатьнең кусагында яшәгән халык бәхетле булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм белән нисәмә еллар гастрольләргә килеп, фестивальләрдә катнашып, буга һаман да инанам, һаман да ышанам. Һәм әйтергә кирәк, менә ничек уйлыйсыз? Гөлбстан спектаклен Казан тамашачысы Нәүрүз фестивалендә катнашучылар кабул итә алырлар микән? Менә монда инде әйтеп үтәсе килә, сез минем бит инде Башкортстанда күрсәттегез, анда халык ничек кабул итте? Бик йылы кабул итә. Чөнки был спектакльдә күтәрелгән проблемалар, улар һәрберсенә кагыла. Был спектакльдә караган кеше битараф калырга тиеш түгел дип уйлыйм. Шуннан бында фестивальдә кадыкны тулдырыр, чөнки бүгенге көн алымдар менән, сәхнә теле менән иҗат ителгән спектакль һәм артистларның эшләре шулай шул ук вакытта сценограф, пластика буенча һәм режиссер эшләре бик кызыклы күренәсәк дип уйлыйм. Музыкала бик үзенчәлекле. Әйткәндә безнең композитор Марат Татурас. Димәк, инде без барлык тамашачыларыбызны бүген кичке сәгать 7-дә Камал театрында көтеп калабыз. Әлбәттә, инде Башкортстан театры безгә Гөлбстан спектаклен тәкъдим итә. Хөрмәтле кунакларыбыз, бик зур рәхмәт сезгә бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә сакырганыгыз өчен. Әле күрешүләр алга табада насыйп булсын. Шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә тагын бер кат хәерле матур көн теләп сафлашабыз. Всю любовь свою, умение, все старание мы приложим, чтобы праздник Сабантуя всем джигитам по подарку. Кто же главный из батыров? Тот, кто любит свою землю, кто подарок ей от сердца труд свой щедро подарил.